Ирте белән мунча якканы менә мунча кирралынан кирип карадык. 5 минут менә 22 июнь иртәсе Гөлҗиһан Зиреглазова өчен гадәттәгечә башланмый. Юынып чыгам дип яккан мунчалары тиз арада көлгә әйләнә. Тик утны туктатып булмый, санаулы минутлар эчендә ялкын мунчага терәлеп торган йортка күчә. Аның да түбәсе яна башлый. 5 минут үгә генә кирип бабай не карыйм дип кабызды телевизор гына. И все, уже күрше катына кирип әйтә, что Sizden tütün çıkardı hep. Çıktık uzun munçan alğanı indi o vakitte 5 minut 10 minut içinde. Иртәнге 6 сәгать 38 минутта 88-нче янгын сүндерү хезмәте Поручик авылында ут чыгу турында хәбәр ала. 96 квадрат метрлы торак яна. Гөлҗиһан апага кирәкле әйберләрен алып чыгуда күршеләре, якыннары ярдәм итә. По прибытии первого пожарного подразделения открытым пламенем горела баня и кровля дома. Было подано 2 ствола и ликвидировано открытое горение. По прибытию подкрепления было локализовано и ликвидировано горение полностью. Сейчас проводится разборка, поиски скрытых очагов горения. Хәзерге вакытта янгын сәбәбен ачыклау буенча тикшерү эше бара. Адилә Борханова, Дин Сипатов, Максим Майоров, Зей хәбәрләре.